Шахмуратова Резина Республика инженер-лицей-интернатының 9-сы сыйныф укучысы. Мифтахетдин Акмулла. Башкорттарым, укуу керек. Башкорттарым, укуу керек. Укуу керек. Арабыздан надандар күп. Укуу кирәк. Аңгыра айылдан Уралдагы курккандай. Эй тугандар, наданлыктан куркуу керек. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр. Яһилыктан килә ятыр, зур әфәттәр. Укыгандар күктә осыр, да йөдер. Юктыр унда әүлиялык кәрамәттәр. Укыганга был дөньяла җәләл булыр. Харам тигән күп шәйдәр халал булыр. Ырыф дәүләт шишмәһен асан тиһәң, гыйлем һөнәр бер-бердән әмәл булыр. Алтынга берле кушып, хан ун булмай, сәгатьте алга борып, төн көн булмай. Белемлек арысландай көсле булыр, батыр. Шуга атланмай һинең төшең һис өн булмай.